Bir артлы балалар табып, менә шушы минем бәйби китабыз әле җырына клип төшергәндә 2016 елда башланып киткән, уйнап кына башланып киткән проект инде бу име. Кызлар белән шулай сөйләшеп, әйдәгез әле шундый теге дуслашып китеп, әйдәгез гаиләләрне дә эшкә җигик, барыбер безнең барысы да җырлыйлар дип, балаларны киләчәктә үсеш була торган проект икән, ничектер без аны уже шул вакытта күзаллаган инде. Мин үзем сәнгать мәктәбендә балаларга җыр сәнгате укытам. Ирем Илшат инде клубта эшли. Кызларыбыз сәнгатькә бик гашык. Гомумән иҗатны, мәдәниятны, сәнгатьне бик яратабыз, бик теләп эшлибез. Үземне инде бәләкәй чактан ук белә белгәннән бирле мин җырларга яратам. Миңа ныгышы җырларга мин бик күп конкурсларда участвовать итәм. Әнием мине җырларга өйрәтә. Вирусларга каршы торырга өйрәнәләр, име? Аннары соң менә күрәләр ишалар. Ничек без ашыгабыз, ничек без әзерләнәбез. Алар берсен-берсе карый. Сәхнәгә чыгып киткәндә дә улылар, хәтта 3 яшьлек Ильяс уже кичкенәсен карап торалар. Бу аларны тәрбияли. Урамда салкын, кар, яңгыр, ә мин исә яулыгымны салып атып җиргә каршы торам. Юк, миңа салкын түгел. Борчылма. Чөнки кайда гына булсаң да, мәхәббәтең белән җылытып торучы син бар. Мин сине шуның өчен яратам. Беренче икенче.